Мәшһүр курайсы, йырсы, кумылсы, фольклорсы, Башкортостандың атқаданған мәдәният хезмәткәре Зия Хәлиловтың тууган авылы Икенсөткулда уның тууына 65 ел тулуга арналган район курайсылар һәм кумыслар бәйгеһе үтте. Тулырак киләһе язмала. Якташыбыз атаклы курайсы, йыраусы Әдһәм Исхужинның укучысы, фольклорсы Зия Хәлилов республикага бихисап курайсылар, кумылсылар әзерләгән курайсылар династияһын дәвам итүче шәхес. Заманында Әдһәм Исхужин менән улар республика буйлап йөреп, 100 курайсыны баш кала сәхнәһенә сыгара. Ишмулла Дилмөхәммәтов бригада һәм халыкка курай моңын җиткерә. Бүген без йылганбыз, үзебезнең авылдашыбыз, бер туган агайым Хәлил Зия Ишмулланың якты истәлегенә, курайсылар, кумылсылар бәйгеһенә. Biz үзебезнең гаилә менән ошо эште алдыгызга алдык. Һәм менә быел без икенче тапкыр уның исеменә бәйге үткәрәбез. 60 яшына үткәргәнбез һәм менә 65 яшына йылганбыз. Конкурста Зия Хәлиловтың улы Хөсәйн Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармонияһы курайсыһы Салават Хәлилов жюри составында катнашты. Гаиләдә 3 бала. Мин кесе өлкән апайым бар. Уртанчы апайым бар. Курайга һөюдә 5 яшьтә, 6 яшьтәрдә уянды. Атайым курай сыерсы булгас, сәхнәләрдә сыгыш яһагас, һөю уянды. Атай курай остагы булган битендә, әлелә курайында язылган стенала бездә өйдә тора. Бик юр һүзле, асык ярык, өстендәге ташында дигәндәй кешеин ул. Хәлиловтар тугандарын кадерләп искә ала, 5 ел һайын хәтер кисәһен, уның исемендәге ошондай конкурслар оештыра. Туган йортында Мурадов Хәлиловтың тырышлыгы менән 2011 елда мәшһүр курайсыга тактаташ куелһа, 2012 елда яшьлек дусы Дамир Акназаров курайга һәм кумытга стелла эшләткән.